Белгәнегезчә, сөйләшкәнчә азан әйткәннән соң укый торган доганы узабыз, иншалла. Бик кирәкле дуга, бик мөһим булган дуга. Күбебез бәлки укый да торгандыр, бәлки кайберәүләр укыганда ялгышлыклар җибәрә торгандыр. Шуңа күрә моны укырга да өйрәнербез, иншалла. Укырга да өйрәнербез, мәгънәсен дә нәрсәне аңлатканын шулай ук тыңлап узарбыз, иншалла. Чөнки үзебезнең нәрсә укыганыбызны белү кирәк кенә түгел, бик мөһим. Чөнки кайбер кешеләр доганы өйрәнәләр, укыйлар, ләкин мәгънәсен белмиләр. Мәгънәсен белү кирәк. Мәгънәсен белмәгәч, син бит инде димәк, нәрсә сораганыңны белмисең дигән сүз шулай бит. Нәрсә сораганыңны белмәгәч, ул синең дугаң, сорауың димәк, мәгънәсез булып чыга, мәгънәсез. Битараф ул кеше. Шуңа күрә азан дугасын укыган кешегә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр дә берәү азан әйткән вакытында азан әйткән вакытта бер кеше азанны тыңлап бетергәннән соң минем өчен вәсилә сораса вәсилә. Менә монда вәсилә дигән сүз бар, әл-вәсилә. Менә әл-вәсилә дип атала ул. Әгәр дә азан дугасын укыган вакытта инде шушы вәсиләне миңа сораса ул кешегә халлат лаху шафагати яумал кыяма дигән. Минем ул кешегә шафагатым халал халал, ягъни тиешле була. Аңлашыламы? Шафагат ул заступничество. Шундый авыр вакытта Кояш баш өстендә торган вакытта кешеләр инде аптырап нишләргә белмичә йөреп пәйгамбәрләр янына килә башлыйлар. Шушы кыямәт көнендә катылыктан түзә алмыйбыз дип әйтеп, ягъни кыямәт әле башланмаган, суд башланмаган. Пәйгамбәрләр янына килеп сорыйлар. Аллаһ Тәгаләдән сорап, инде башласа иде шушы кыямәт көнен дип. Шундый авыр була. Бер пәйгамбәр дә шафагать кыла алмый. Пәйгамбәребезгә килеп җиткәннән соң гына Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп сорагач кына Пәйгамбәребез шафагать кылырга рөхсәт сорап Аллаһ Тәгалә каршында сәҗдәгә китә. Вәсилә ул җәмәгать, вәсилә ул җәннәттәге урын дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Вәсилә ул җәннәттәге урын. Иң биек, иң дәрәҗәле, иң яхшы урын җәннәттә вәсилә дип атала. Аңлыйсызмы? Ягъни айрым урын, шушындый мактаулы, шушындый дәрәҗәле урын. Ләкин менә моның белән утырга ярамый. Вәсилә ул җәннәттәге урын белән монда икенче әйбер бар, тагын ансы атала мақамун махмуд дип. Менә монысы бар тагын. Мақаман махмудан аллази дип әйтәбез. Бусы мактаулы урын. Бусы басып шафагать кыла торган урын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы урынга басып шафагать кыла. Үзенең өммәтендәге кешеләргә, гынаһлыларга, җәһәннәмгә керә торган кешеләргә, җәннәткә керә торган кешеләргә дә бигрәк күтәрер өчен, җәһәннәмнән чыгарыр өчен шафагать кыла. Менә шушы урын ул мақамун махмуд. Бу җәмәгать, менә бу сүз, ике сүз. Коръәндә дә бар.
Мактаулы урын дигән. Ул Исра сүрәсендә ул, ялгышмасам 17-нче аят булырга тиеш. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Allah Teala әйтә. Коръән белән ди, тәһәҗҗүд намазлары укы ди, төнләди, сине ди Аллаһ Тәгалә мактаулы урынга ди күп кубарыр ди, ягъни чыгарыр да, мактаулы урынга сине куяр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ни сәбәпле? Төнге намазлар сәбәпле. Әйе, тәһәҗҗүд. Менә күрәсез, бу бик мөһим дуга. Бу дуганы кылмасаң гөнаһ юк, гөнаһ юк. Гөнаһ юк әлбәттә. Ләкин җәмәгать бик дәрәҗәле дуга һәм бу дуганы кылган кешегә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шәфәгать булыр дип вәгъдә кылды. Мәгънәсен белеп инде аны укырга кирәк. Менә башлыйбыз. Иң беренче Аллаһумма сүзгә. Аллаһумма нәрсә дигән сүз? Эй Аллаһым яки эй Аллаһ. Эй Аллаһ дип мөрәҗәгать итү. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Аллаһумма димәк эй Аллаһ дигән мәгънәдә килә. Әйбит. Эй Аллаһ. Аллаһым. Аннары Рабба. Нәрсә ул Рабба? Рабба ул Раббун. Ул тәрбияче. Тәрбияче, хуҗа. Эй Раббым диябез бит инде. Аллаһумма. Аннары Рабба дигәч, һазихи дәгъвати тамма. Шушы тәмам булган дәгъватның, чакыруның Раббысы. Ягъни азанның, намазның. Анда бит инде без әйтәбез, ла илаһа иллаллаһ дибейме? Тәмам булган дигән сүзнең мәгънәсен дөрес итеп аңларга кирәк. Тәмам булган. Ягъни монардан да камилрәк булган, тулырак булган, дәрәҗәлерәк булган бүтән сүз юк дигән сүз. Демәк, Аллаһ Тәгаләнең сүзе иң камил булган, иң тулы булган сүз. Азан турындамы? Әйе, бу азан турында. Азан турында. Менә, чөнки карагыз, дәгъва, нәрсә ул дәгъва? Менә әйтәбез, дәгъват кылабыз, әйме? Берәр динсез кешене әгәр дә без чакырсак, ул дәгъват кылу була. Дингә чакыру. Шушы тәмам булган, камил булган, совершенный булган чакыруның Раббысы, эй Аллаһ дип мөрәҗәгать итәбез. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Аңлашылды бит бу өлеше. Аллаһумма Рабба һазихи дәгъвати тамма. Монда инде туктаганга күрә тәммәти димибез, тәммә диябез. Монда инде әгәр дә тәҗвид кагыйдәсе булса инде biz инде Коръәнне кебек укымыйбыз, ләкин монда сузу була инде. Бу мәт лазим. Яңадан Аллаһумма эй Аллаһым Рабба һазихи дәгъвати тамма. Менә бу 2-3 сүз бергә кушылып укыла. Һазихи дәгъвати тамма. Монда гадәттә туктыйбыз, менә шунда этер куябыз инде. Аны бергә инде кушып укымыйлар. Һазихи дәгъвати таммати вас-салати ал-қаимати дип укымыйбыз, алай. Монда инде туктарга гадәтләнәбез. Аллаһумма Рабба һазихи дәгъвати тамма. Икенче өлеш. Вас-салати ал-қаима. Һәм шушы тыргызылган намазның Раббысы. Менә хәзер укылачак. Укылган, тыргызылган намазның Раббысы дип тәрҗемә итәбез. Демәк, күрәсез, хуҗа, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәгә хуҗа. Безгә үзе хуҗа буларак намаз укырга, демәк, фарыз кылды, безнең өстебезгә йөкләде. Һәм менә шушы намазны укып, шушы намазны тыргызган кешене Аллаһ Тәгалә менә шушы камиллеккә, югары дәрәҗәләргә ирештирә дигән мәгънәдә дә килә. Шулай бит инде?
Namaz укыгач кешене Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Нәрсә эшли? Дәрәҗәсен күтәрә. Хата гынаһларына аралый. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, 5 вакыт намаз арасында дигән. 2 җомга арасында ди. Рамазан айы белән 2нче Рамазан айы арасында Аллаһ Тәгалә адәм баласының ди хата гынаһларын гафу итә ди, әгәр дә зур гынаһлардан сакланса дигән. Демәк, күрәсез, нинди зур мәгънәләр. Вас-салатил каима. Каим. Каим, ягъни инде тыргызылган, тыргызылачак намазның Раббысы. Әле без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, менә бу, менә монда хәтле. Эй Аллаһ, эй Аллаһым, шушы камил булган, тәмам булган, тулы булган, bütün нәрсәне үз içine ала торган, bütün динне үз içine ала торган, камил булган чакыруның Раббысы һәм шушы тыргызылган намазның да Раббысы, хуҗасы. Дип шушылай итеп тәрҗемә иттек, мәгънәсен аңладык, шушында хәтле мөрәҗәгать иттек. Хәзер нәрсә эшлибез? Хәзер инде сорыйбыз. Монда хәтле булды, нәрсә мөрәҗәгать. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә без эндәштек хәзер. Шулаймы? Шулай. Хәзер нәрсә эшлибез? Әти Мухаммадан. Әгәр монда туктасак, Мухаммадан дип туктыйбыз. Әл-василата дип китәбез. Ләкин тәҗвид кагыйдәсе буенча, тәксир тәнвин кагыйдәсе буенча әгәр дә укысак, әти Мухаммаданил василата вәл фадила дип укыйбыз. Монда шулай ук пауза менә монда. Әти Мухаммаданил василата вәл фадила. Ey Allah Rabbim diye Allahümme bir Muhammed'ke vesileni cennettege uğran. Peygamberimiz aytdı sallallahu aleyhi ve sellem hadiste cennette bir uğran vardı. Ol vesile dip ataladı. Oldu Allah Teala nasip etken bir kişiye de tiyişledirdi. Min ol kişi bulurman dip isəpləb tıram degen Peygamberimiz. Min uylap tıram di, ol kişi min bulurman dipti. Әйе. Anlaşıldı? Менә бу шушыны сорыйбыз. Әгәр тагы бер кат әйтәм, әгәр дә бер кеше вәсиләне сораса ди, Пәйгамбәрбез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, анарга минем шәфәгатем халал булды ди. Әгәр дә без шушыны дуа кылган вакытта хәзер Телебез белән дуа кылган вакытта түгел, калыбыбыз белән дә шушыны әти Мухаммаданил васила дип сорасак, без сораган булабыз. Чөнки хәзер без сорыйбыз икән анарга шушы урынны. Димәк, без үзебезгә дә сорыйбыз дигән сүз. Шулай бит инде. Ул үзебезгә сорыйбыз дигән сүз. Менә ул без аның мәгънәсен белдек. Васила дигән хатын-кыз исеме дә бар бит инде, Васила, шулай бит. Васила ул тоташтыра торган әйбер дигән сүз. Тоташтыра торган. Ул Коръәндә васила дигән сүз дә бар. Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ мәсәлән вабтагу илейһил васила. Һәм анарга ди Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, һәм анарга васила кылыгыз ди. Ягъни үзегезнең изге гамәлләрегез белән тоташыгыз Аллаһ Тәгаләгә. Ягъни без тоташабыз Аллаһ Тәгаләгә ничек? Изге гамәлләр белән. Корбан чалу белән, хайыр садака бирү белән, намаз белән, ураза белән, мәчеткә йөрү белән, Коръән уку белән һәм башкалар белән. Шулай бит инде. Менә бу изгелек, изге гамәл кылгач, Аллаһ Тәгалә белән тоташу барлыкка килә. Менә ул васила, димәк, Аллаһ Тәгалә белән тоташа торган урын җәннәттә. Аллаһ Тәгаләгә якын була торган урын васила. Аңлашыладыр инде бит. Димәк, шушы урынны сорыйбыз. Һәм тагын бер әйбер сорыйбыз, вәл фадила, вәл фадила. Фазилатыңны бир. Фазилат нәрсә ул? Мәсәлән, фазилат. Менә бу машина, менә мәсәлән, бу машина менә монарга караганда яхшырак.
Biz dünyada vaqtda çağıştırabız bitkin deymi? Mine bu kiyim, mine bu kiyimge karaganda yaxşırak. Yani markasına qarab, sıfatına qarab, kачествосына qarab şunday beye biremiz. Mine bu fazilet ol şul. Peygamberge faziletini bir. Yani onu başkalardan üstünrek kıl. Onu başkalardan üstünrek kıl. Ol bilgili ol başkalardan üstün. Lakin biz onlarga Allah Teala'dan qabatlap sırayız. Onu başkalardan ayrılıp turgan dereceli kıl deyip sırayız. Anlaşıldı mı? Yani fadıl. Fadıl eki fadile. Fazilet ol mene şunday artıklık degen söz. Başkalarga qaraganda artıklık. Mesela biz sırayız. Ey Rabbim, işitkeniz var mı? Şunday dua, ey Rabbim, bizge fazlını, rahmetini bir. Fazlını, rahmetini. Fazıl ol demek Allah Teala'nın sana arttırıp bire turgan nindidir bir ilişi. Anlaşıldı? Rahmeti, fazileti. Seni Allah Teala demek nindidir bir derece bilen seni kadirli, hürmetli degen söz. Mine biz bunu ikey birine sırayız. Peygamber bizge ati degen söz kitir bir Muhammeden Muhammedke el vasilete vasileni vel fadile hem faziletni başkalardan üstünlükni. Mine buldu. Hazır sırayız. Nerse sırayız? Ve ba'ashu ve ba'ashu. Nerse degen söz? Ve ba'ashu. Hem onu kubar, yani kabrinden tiriltip çıgar. Bağız degen söz bu. Bağız. Kabrinden kubarıp çıgar da onu kabrinden kubarıp çıgar da nese işledi? Maqamen mahmudenillezi va'addeh. Sen üzün va'de kılgan urunda maqam mahmud degen urunda maqtavlı urunda onu kubar. Yani şuşu urunga jiber. Şuşu urunda bulup ol bizge demek şefaat kılsın degen ma'nani şuşulay beremiz. Şuşunday ma'nada kile. Mine bu azanның duasının mine şuşunda hatlı ma'nası. Bu cemaat hadis, bu hadis Cabir ibn Abdullah'dan kile. Bu hadis Bukhari hadisleri jiyintiginde. Yani sahih bulgan hadis. Bukhari. Elbette. Manda indi bunun transkripsiyası da var. Transkripsiyası. Lakin bu indi İranırga tilegen kişilerge, Arapça okuy bilmeyen kişilerge, lakin Arapça okuy bile turgan kişiler elbette Arapçasını okup İranırga tiyişler. Çünkü bunun bilen ne kadarligine bu harfler bilen dürüst ettirip yazırga tırışsan da baribir okutucu bilen eğer qabatlap onun artından öğrenmesen baribir hatalar kelip çıgan. Yanadan okup görsetem. Allahümme Rabbe hazihid. Mene bunda udareniye, mene bunda var. Hazihid da'vatit temme. Mene bu üç söz birge koşula mene. Üç söz birge koşula mene daha hatlı. Mene bu üç söz. Hazihid da'vatit temme. Hazihid da'vatit temme. Ve's-salatil qaimeh. Ati Muhammedenil vesilete vel fadileh ve ba'ashu
Maqamam. Mında indi mim harfi. Tecvid bilen okusak indi. Maqaman dip okusan da bula. Lakin maqamam dip okusan tecvid bilen okugan bulasın. Maqamam mahmudanillezi. Mında da şunday kagide. Mahmudanillezi dip okulatırgan teksir tenvin kagidesi. Mındağı kebek Muhammedanil vesilete degende kebek. Mında mahmudanillezi va'atte. Mında indi del harfi bit. Mında t harfini açırıyor. Şu an göre ikisi del harfinde t dip okuyuz. Va'atte dip okuyuz. Va'atte. Mında indi sıravlarda toğırga mümkün. Min azanını ilik olay öğrenmegen idim. Anda tağın isteme tağın sözler var. Tağın mesela ati Muhammeden el vesilete vel fadile ve derecetel aliyetel rafi'a degen tağın şuşunday sözler var. Lakin o hadiste kilmiyorlar. O hadiste kilmi. Ve ba'azhu maqamen mahmuden illezi va'atteh. Mene daha kile hadiste. Anlarsın indi tağın kile warzuqna şefaatehu yevmel kıyameh degen onun bizge şefaatini nasip etip Allah Teala'ga müracaat etü var indi. Ol eybet naşar söz tügül o. Lakin hadiste yok. O hadiste yok. Anlarsın şula yok. Tağın bir hadiste kile ahırdan inneke la tuhliful mi'ad degen dua. Lakin ansa da bu hadiste yok. Ansa da bu hadiste yok. İnneke la tuhliful mi'ad degen hadiste kile ansa kaybir galimler eyteler dürüst deyip hasen hadis. Onu şu an göre kabul etemiz. Eğer de indi istep koysan inneke la tuhliful mi'ad deyip şula yok dürüst bula. Lakin mine bu şu hadiste kile tirgan şu dua mine şunda bite. Mine şunda bite. Arttırıga gerekmeydi bölüm ben ana. Çünkü hadiste büten bulmagaç, onu arttırıda ellenin de tağı sözlerde istep bulayında da tağın. Tağın ellenin de yakşı sözler var bitin dünyada. Şu an göre mine bunun bilen bu dua bilen bizge kanagatlenirge gerek. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salatil qaime آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Anlarsan indi ikinci hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem azan etken vakitte mezin artından qavatlab barıgız deyip itinde. Ansın ütken derste biz qarab gittik şulay bitinde. Her birsin qabatlab barabız. İlla meger hayya alel salah, hayya alel felah degen vakitte gına qabatlamayız. Anda la havle ve la kuvvete illa billah deyip aytamiz. Mınsabar. Aile tağın var ikinci tağın bir dua. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasulah. Degen dua var. Ansan indi mında kirtmeybiz. Yani biten dersten sonra uzarız inşallah. Nerse aytaydım ali? Salavat. Hem azanını işitip bitirgenden soň, tınlap, qabatlap bitirgenden soň salavat aytsa degen bir kişi salavat aytsa, Allahumme salli ala Muhammed. En kıska salavat şol indi. Allahumme salli ala Muhammed. Bu salavat buldu. Eğer bir kişi salavat aytsa bir tapkır, Allah Teala onlarga 10 tapkır qaytarır degen salavatni. Allah Teala'nın salavatı ol nerse? Ol kişiге rahmeti. Ol kişiге baqtağı. Mine bir tapkır salavat aytamiz Peygamberimizge, Allah Teala 10 tapkır qaytarar. Anlarsın şuşu duanı okusa di. Şuşu duanı okup, min adi vesileni sırasa di. Ol kişiге benim şefaatim tiyişli bulur di. Yani bu bek zor şatlık. Kıyamet gününde hatta peygamberler de korkup turgan vakitte eden balasına
mümin müselmanlarga onda şefaat bir de kamaşa olamay. Qaragız cemaat, eng birinchi baralar kim? Atabız Edemge baralar, şefaat kıl deyip. Ol özümning halim turunda oylamalıydı. Atabız Edem ayte. Günahısını isket düşüre. Cennette aşağıdan bitinde tıyılgan jemişni. Anları barıgız Nuh yanına di. Nuh peygamber yanına baralar. Nuh peygamber di. Dua kıldım min di. Özümning di kavmıma di. Nişik deyip. Ey Rabbim halak italarını deyip aytip. Ol bit. 950 yıl dingen degen. Kirip bitken halkını. Tınlamaganlar. Dua kılgan. Rabbim onlarını halak et deyip. Üzügiz bilesiz. Nişik halak etkenen Allah Teala. Suğa batırgan. Şuşunun için kurkam dey. Anlarsın. Qaysı? İbrahim aleyhisselam yanına baralar. İbrahim peygamber Allah'ın dostu Halil degen ismi var Allah Teala. Üze aytgan Halil degen min Halil dostum. Ol ayte mende iş tapkırdı yalgan söylegen edim de. Ola eğer biz anı yalgan mı yok mu tekşire başlasan ol bütünde yalgan tugul dep oylabız biz anı. Eğer anı bizning yalganlar bilen bizning aldaganlar bilen çağıştırıp karasan, gumumen algan vakitda ol yalgan da tugul. Ol dini için Allah hakkına, bütünüse Allah hakkına yalganlagan. Mesela tegende onların beyramları var. Kafirlerinin alıp çıkarga tileyler üzleri bilen kichkine malayını. Padrostik İbrahimni sınırga tabınatırgan beyraminde. Şol vakitda İbrahim aleyhisselam niçin hayla kıra? Mindi çirlidi. Demek birer indi seni ziyanını günahlı orunga şakıralar eken eyme. Birer indi hayla bilen kalırga bula. Anlar ikinci yalgan sınlarını jimire gıybet ethanedegi. Zurusun koldıra, iň zurusun. Moynuna baltan elip koya. Kilip kireler de. Nese kim bular bilen bizning de sınlar bilen kim işlegen, nerse işlegen? Mine de İbrahim şulay dip aytgan edi de mында de. Watıp jimire bitirem men ol sınlarıgızny. Siz kitkenden soň dep de silengen edi bir zamanna de. Kitireler de. Sen işledingmi de bu işni de dep soraýlar degende. Nilerinde. Kartlar neyinde. Gıybet et kılıçlar indi. Yok de. Mine de bu işledi de. Tegiler ayta olar silkine de almıyorlar bitti. Niçin olar da bitenlerini jimirsinler indi de. Mine de bu de zorusu de aytıp duran bitti. Mine zorusu de açığı kildi de bitinisini batı bitirdi de. Ana de başuşa balta bilen de. Yok de olar silkine de almıyorlar de. Alda buturma de. İbrahim aleyhisselamga şulguna kirek. Siz silkine de almaytırgan, üzleri de yaklay almaytırgan eybirlerge gıybet et kılasızmı de. Tegiler başlarını tutalar karar. Mine bu da aldav, hayle. Anlarsın indi Namrut yanına bargaç hatyny Sara bilen. Ol Namrut patşa Firavun bitindi o. Eger de bir ir yanında hatın bolsa, onun hatyny ekenligin bilse, olany tartıp üzüneki itetirgan, tartıp alıp üzüneki itetirgan bolgan. Şunday yavuz. Hatyn ayta, anda bargaç di, senden sırasalar di, yaki menden sırasalar di, seni de singilem dip aytyrmyn di. Singilem dip ayta. Sıraylar da o senin kim? Bu benim singilim. Singilim degeç timiler indi. Yani bu da aldav. Yani nerse için bütünüsü? Yaki üzün saklaw için, yaki dinni saklaw için. Şolay bit. İbrahim aleyhisselam da şefaat kıla almay. Gaysa peygamber yanına kileler. Gaysa peygamber  1 günahsında etmey.
bir günahсы da әйтә алмый. Ләкин юк ди, минем ди. Мин де шәфәгать кыла алмыйм ди. Ягъни куркалар, күрәсезме, булар бөтенесе дә бик көчле шундый зур дәрәҗәле пәйгамбәрләр. Менә пәйгамбәребез янына килеп сораганнан соң, халык килеп сорагач, ey Allah илчесе, сора инде Аллаһ Тәгаләдән, сора инде, кыямәт көнен башласын инде дигәч, мин дә шуның өчен ди. Шуннан соң гарш янына килеп, каршына килеп, Аллаһ Тәгалә каршында сәҗдәгә китеп, әле ди моңарчы bir вакытта да bir кемдә Аллаһ Тәгаләне мактамаганча ди. Әле аңа хәтле bir кемдә андый сүзләр белән мактамаган була. Пәйгамбәрбез шушы сүзләр белән мактый Аллаһ Тәгаләне. Шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә тор, ey Мөхәммәд пәйгамбәр ди, саллаллаһу алейхи ва саллям, башыңны күтәр ди, шәфәгать кыл ди, шәфәгатеңне кабул итәрмен ди, сөйлә ди, ишетермен ди. Сөйлә, ишетермен, тыңнармын, шәфәгать кыл, шәфәгатеңне кабул итәрмен ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез инде шәфәгать кыла башлый. Ягъни бу әле иң зур шәфәгать дип атала, бу бөтен кеше өчен бу. Бөтен кеше өчен. Чөнки әлемдә кешеләр нәрсә белән генә шөгыльләнә, көтеп торалар. Кояш баш өстендә тиргә батканнар, бик каты азапланалар кешеләр. Иң мөһиме кешеләргә кыямәт көне башлансын. Менә шушылардан бик каты туйган булганнар. Чөнки кыямәт көне җәмәгать 50 мең ел дәвам итә. Шуны онытмаска кирәк. 50 мең ел дәвам итә, ләкин ул мөселманнарга ди, пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәгаләгә якын булган мөселманнарга менә шундый азан әйтүче, дәгъватны кабул итүче, намаз укучылар, пәйгамбәрбезнең өммәтенә хисап, расчет. Шундый тиз уза, икенде белән акшам арасындагы кебек узар дигән. Менә бу шулай ук шатлык җәмәгать. Шуның өчен без инде менә бу дөньяның вакытлыча икәнлеген белеп, ахиратның мәңгелек икәнлеген белеп, шушы куркыныч көнгә әзерләнеп яшәргә бурычлыбыз инде без монда. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шәфәгатенә ирешергә Аллаһ Раббыбыз үзе насип итсә иде. Менә шәфәгать ул баштан рөхсәт ала бит инде. Рөхсәтсез Аллаһ Тәгаләдән рөхсәт булмыйча шәфәгать кылу юк гомумән. Бер кем дә шәфәгать кыла алмый. Пәйгамбәрбез үзе дә, берәр инде фәрештә дә, бүтән пәйгамбәрләр дә, шаһидлар да, мөселманнар да бер-берсе өчен шәфәгать кыла алмыйлар. Аллаһ рөхсәт иткәндә генә. Шуңа күрә аятул Курсида укыйбыз ничек? Ва ла яшфагу индаху илля биизнихи. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итмичә бер кем дә аның каршысында шәфәгать кыла алмас ди. Аллаһ Тәгалә әйтә үзе. Шуңа күрә беренче без Аллаһның ризалыгын алырга тиешлебез.